Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгінгі шығарылышның төп темалары. Біз қазір 3 квартирада болып шықтық, һәм оларның язын көзін фатирларына су ага, һәм оларның ремонтларын боза. Ремонт таләп ителә. Тукай урамындагы күп фатирлы йортта түбәдән су ага. Фасад җимерелә, баскычтан егылу куркынышы бар. А что новое вы уже узнали? С самого начала луча хранятся записи. Вот, это в архиве. Җәйге медиа каникуллар. Луч телекомпаниясе лагерінде балалар журналист һөнәре белән таныша. Біздің команда bütün этапта біз болдық вместе, болели, кричали друг за друга и шли до конца бірге. Студентлар спартакиадасы. Әлмәт районында чит ил студентлары 5 дисциплина буенча көч сынашты. Тукай урамындагы 61-1 номерлы йортта яшәүчеләр түбәдән су үтеп керүдән тәмам туйгач безнең телекомпанияга мөрәҗәгать итәргә булганнар. Әлеге күп фатирлы йортта дистә еллар дәвамында капиталь ремонт кермәгән. Бинаның фасады җимерелгән, подъездлардагы баскычлар тормыш өчен куркыныч, иске катларда фатирларны су баса. Ни өчен коммуналь хезмәткәрләр халыкның проблемасына колак салмый һәм тиешенчә ремонт ясарга теләк белдерми. Асухмаҗанова дәвам итә. Тукай урамы 61-нче йорттагы яшәүчеләрнең әйтүенчә, әлеге йорт инде күптәннән капиталь ремонт таләп итә. Аның фасадын гына түгел, түбәсен дә ремонтларга кирәк. Без хәзер 3 квартирада булып чыктык һәм аларның язын көзен фатирларына су ага һәм аларның ремонтларын боза. Юлия Эльмукова әлеге йортның проблемаларына битараф кеше түгел, чөнки бу хәлдән үзе интегә. Хәзерге вакытта иң кискен проблема су үткәрүче түбә ди ул. Хәзер һәр яңгыр, кар өрү иске катларда яшәүчеләр өчен чын афәткә әверелә. Юлия Эльмукова бу йортта 10 елдан артык гаиләсе белән яши. Дым тарткан шул урында 2 бала үстерә. Хуҗабикә сүзләре буенча ремонт ясауның мәгънәсе юк, чөнки ахыр чиктә обой һәм түшәмне барыбер су бозачак. В этом году затопило прям с 5-го этажа. 3 этажа задействовали в нескольких местах, получается. Вот. Все вот это вот размыло. Соответственно, ходили и в ЖЭУ, и в исполкоме были. Быел 5-нче каттан 3-нче катка кадәр су басты. Мин түзмәдем. Идарәче оешмага да башкарма комитетына да бардым. Абдуллаевка кердем. Ул миңа май ахырына түбә ремонтлауларын әйтте. Ким дигәндә агып чыккан урыннарга рубероид салабыз диде. Ләкин эшләгән кеше күренми. Ремонт поставлен в 2027 году. Бер кат өскә менсәк тә картина үзгәрми. Әлеге фатирның хуҗасы инде бакыйлыкка күчкән һәм хәзерге вакытта биредә беркем дә яшәми. Кадрлардан күренгәнчә, су үтеп керү сәбәпле хуҗа биредә дә уңай шартларда яшәмәгән. Җимерелгән стеналар, түшәм, стенада сары су таплары. Даими дымлылык аркасында фатирларда түзеп булмый торган ис тә бар. Гамилә Трошина әлеге йорт фатирының тагын бер хуҗасы. Ул биредә күптән түгел яши. Ләкин кыска вакыт эчендә ни килгәнне үкенә дә башлаган. Аның кулында администрациядән рәсми җавап бар. Анда ак белән карага язылган. 2026 елның 29 маена кадәр түбә ремонтланачак дип. Җавап бар, ә эшләргә теләүче бер генә кеше дә юк дип зарлана ханым. У меня ответ с администрации, что до 29 мая кровлю отремонтируют. Да. Письмо я получила 28-го, и у меня глаза вот такие стали сразу. Думаю, нифига, завтра 29-е, а там еще мука не сидела. Нет, конечно. Гамилә Трошина өметсезлектә. Аның фатирында рәт юк, җиһазлар чири, абыйлары куба. Бөтен җирдә сары су таплары. Аның проблемасына беркем дә җавап бирми. Киләләр, карыйлар, акт төзиләр һәм китәләр ди апа. Я попробовала вытереть. Менә карагыз, бу күгәргән урынны мин сөртеп тә карадым инде. Юк, янәдән барлыкка килә. Кап-кара сәламәтлеккә зыянлы күгәрек бит бу. Белмим мин нишләргә дә. Средства надо или что, я не знаю, или отшкребать совсем, или... Өйдә яшәүчеләр кәгазь вәгъдәләргә инде ышанмыйлар. Кешеләр торак инспекциясының кичекмәстән катнашуын таләп итәләр. Чөнки җимерелгән һәм су баскан йортта яшәү тормыш өчен куркынычсыз түгел. Әлеге күп фатирлы йорт 3-нче номерлы идарәче оешмага карый. Шуңа күрә җавап алу өчен без аларга мөрәҗәгать иттек. ЖЭУ 3 Тукай урамы 61-нче күп фатирлы йорт түбәсен ремонтлау эшенә бүген керештеләр. Эшләрне тәмамлау вакыты 29 июньгә планлаштырылган. Шулай ук хәбәр итәбез, агымдагы елның 16 июненә күп фатирлы йортта гомуми милекне капиталь ремонтлау, капиталь ремонтның финанслау чыганаклары буенча милекчеләрнең гомуми җыелышы оештырылачак. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт халқын тізіклендіру үшін яңа жәмәғат кеңліклерін сайлап білгірге шақыралар. Бүтін Россия тауыш беруі 12 июньде тәмамланашак. Исемлікте жүйде әмәтлі объект бар. Хастахана шәхәршігін һәм Герциндағы жәйулілер зонасын өзгертіп құрудан алып, бегеш яр бойына қадар. Дорожник һәм немецкий парклары, шулай күтүбән мақтама һәм кешішаттағы иштимагый зоналар. 2027 елда нинди проектлар финансланашак нәк менә халық сайлауына бәйле. 14 яшьтән өлкәнрәк барлык гражданнар госуслуги решаем вместе кушымтасында һәм экраннардағы сылтама буенча тауыш бирә ала. Әлмәт шәһәрендә яңа ял итү урынында өмәләр дәвам итә. Быел елганы шүп шартан арындыру гадәти булмаган форматта сап такталарда уза. Катнашучылар исемлегендә бу юлы яшүсмерләр һәм алар белән эшләүче белгечләр. Өмә урыныннан тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Әлмәт су саклagычы реконструкциядан соң бик популяр урынга әйләнде. Монда әлмәтләр үзләре дә, кунаклар да күп санда ял итәләр. Кеше күп булган җирдә аның чүп-чары да күп кызганычка каршы. Шуңа күрә мондый өмәлләр атна сайын диярлек уза монда. Монда гаиләләр ял итәргә килә, пикниклар оештыра, суда спорт белән шөгыльләнә, балык тота, велосипедта йөри. Кызганычка каршы ял культурасы төзелгәндерү масштабыннан артта кала. Яр буендагы һәм судагы чүп-чар тиз арада җыела, дип сөйли экосплав оештыручылары. В этом году проводим Бу безнең 3нче экосплав. Без 5 ел эшләп киләбез бу юнәлеш белән. Атна сайын җыштырып торсак та чүп күп җыела монда. Сапборд ярдәмендә без күп урыннарны җыштыра алабыз һәм иң мөһиме су түбендә чистартабыз. Почему на сапах? Потому что к воде так не спустишься, а с сапборда можно подплыть, с воды забрать мусор и очистить реку. Сегодня у нас участвуют наши подростки от 14 лет. Я представляю учреждение молодежной политики. Бүген 14 яшьтән алып үсеп килүче буын катнаша бу экосплавта. Мин балалар һәм яшүсмерләр белән эш итүче оешма вәкиле буларак шуны әйтәсем килә. Бу форматта өмәләр үткәрү бик отышлы, бала-чагага ошый. Мәсәлән, бүген аларның күбесе беренче тапкыр катнаша. Сегодня у многих первый опыт сплавы, и их сопровождают сотрудники. Гадәттә сапбордлар әкрен йөзүләр һәм матур фотосурәтләр өчен кулланыла. Ләкин бүген бу су саклагычның чисталыгы өчен көрәштә төп корал. Сапта катнашучылар борылмалы юл буйлап иң авыр урыннарга керә ала. Инешнең ярдан чистартып була алмый торган урыннарын чүптән арындыралар. Су төбеннән чүп-чарны күрергә һәм чыгарырга бу формат җайлы мөмкинлек бирә. Эко-йөзүдә катнашучылар күп кенә чүп-чар чыгардылар. Монда пластик, пыяла, банкалар һәм ташланган балык тоту кирәк яраклары. Мы плывем по реке и дно очищаем. То есть собираем мусор, всякие веточки, палочки. Первый раз очень интересно. Беренче тапкыр катнашам, мин бик шат. Гомумән мондый өмәлләрне гел оештырып торырга кирәк дип уйлыйм мин. Үзе рәхәт, үзе кызык, үзе файдалы. Как-нибудь очищать свой город. Ял иткәннән соң барлык чүп-чарны үзең белән алып китү кагыйдәсе ял итүче халыкның аңында булса су саклагыч бу хәтле пычранмас иде дә бит. Ләкин бүген кайбер кешеләрнең тәртибе шунда хәтле генә. Алсу Ахмәҗанова, Рафаэль Сайфин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Легендар Әлмәндәр Әлмәт сәхнәсендә. Галиәскер Камал исемендәге театрының гастрольләре Нефтче мәдәният сарайында аншлаг белән узды. Тамашачыларга Туфан Миңнуллинның әсәре буенча куелган Әлдермештән Әлмәндәр спектакленең яңартылган куелышы тәкъдим ителде. Бу тормыш сөюче аксакал турындагы хикәят беренче тапкыр 1976 елда режиссер Марсель Салимҗанов тарафыннан сәхнәләштерелгән иде. Шул вакыттан бирле ул татар театр сәнгатенең чын символына әверелде. Шәүкәт Биктимеров төп рольне башкарган шул куелыш сәхнәдә 33 ел яшәде. Быел театрның сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниев кыю адым ясап яраткан героебызны сәхнәгә кире кайтарырга булды. Төркеме чыганакка бик сак караган, юморда автор тексты да сакланган, ләкин аңа яңа мәгънә һәм хәзерге заман авазы өстәлгән. Әлмәндәр карт ролендә Рамил Төхвәтуллин, әҗәлне Эмиль Талипов уйный. Шулай ук төп рольләрдә Илсия Төхвәтуллина, Олег Фазылҗанов, Алсу Каюмова. Тамашачыларның зур игътибарын экранда Газраил ролен башкарган Равил Шәрәфиевнең күренүе җәлеп итте. Шигырдә нефть музее бөтен нефть төбәгенең кунакларын һәм җирле халыкны үзенә җәлеп итте. Биредә музей төне чарасы узды. 5000гә якын кунак кәсеп остаханәләренә йөрде, музей экспозицияләре белән танышты. Экскурсияләрдә катнашты һәм бай мәдәни программадан ләззәт алды. Кичнең иң мөһим вакыйгаларның берсе Габдулла Тукай турында куелган спектакльнең премьерасы булды. Программаның якты мизгелләр арасында этноспектакль, җиңел канатлар урам театры, аулак социаль театры
һәм хезмәт театры чыгышлары. Тамашачыларда түрі жауап тапты. Нефть музейі Татнефть компаниясы тарафынан республиканың бірінші нефть эшкәртү предприятиесі. 19 ғасырның екінші яртысында тізілген Шигыр нефть битум заводы орнында негізленген индустриализацияның түрі хайкәлі. Төбәктә нефть эше нәк менә монда башланган. Телекомпания ишекләре медиа өлкәсендә беренче адымнарын ясаучы телеканикуллар лагере тәрбияләнүчеләре өчен ачылды. Луч телекомпаниясе оештырган «Әни, мин телевизорда» дигән беренче сменаның җәйге интенсивы кысаларында без балалар өчен кызыклы экскурсия үткәрдек. Алар журналистларның эшен күреп кенә калмыйча, бу һөнәрне турыдан-туры үзләре дә сынап карады. Сегодня у нас проводится экскурсия в телешколе под названием «Луч». И сегодня тут у нас целая группа, и их целых 2. Танышу бинаның тарихыннан башланды. 30-нчы еллар ахырында төзелгән бу бина Әлмәтнең шәһәр булып яңа гына формалашканы вакытларын хәтерлим. Ул чакта монда райисполком урнашкан булса, бүген Луч телекомпаниясе. Балалар медиа дөньясының ничек тиз үзгәрү турында белде. Укучылар үзләрен корреспондент һәм респондент булып тоя алды. Шулай үз сюжетларын ясарга тырышты. В каком здании происходит экскурсия? В здании «Луч» происходит экскурсия. У нас здесь есть 2 группы. А что новое вы уже узнали? С самого начала «Луча» хранятся записи. Вот, это в архиве. Вот. Я узнала, какие раньше были камеры, какие камеры раньше снимали. Я узнала, какие кассеты там какие диски. Кемдер камера артына басып карады, кайберәүләр микрофон алдына. Шулай ук һәрберсе төрле тапшырулар алып баручылары ролендә үзләрен сынап карады. Привет, друзья! Включаем режим «Спортивный регион». Сегодня мы ищем самого быстрого, самого меткого и самого гибкого школьника региона. Готовы? Тогда смотрите наш репортаж. Экскурсия күңелле викторина һәм үз иҗат җимешләрен карау белән тәмамланды. Җәйге медиа курсларының беренче сменасы бүгенге атнада ахырына якынлаша. Чираттагы смена 15 июньдә башлана. Әлмәт районында чит ил студентлары арасында спартакиадаға йомгак ясадылар. Катнашучылар физик әзерлекләренең генә түгел, җиңүгә омтылышларын да күрсәтеп, 5 дисциплинада керештеләр. Призерлар һәм җиңүчене бүләкләү тантанасын безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. На протяжении всех соревнований команды демонстрировали спортивный характер, волю к победе, взаимоуважение и настоящий командный дух. Бүтін спартакиада дәвамында атмосфера дустана һәм шул ук вакытта компромиссыз була. Һәр катнашучы гадел уен күрсәтеп, беренче урынны яуларга тырыша. Милләтара спартакиада районыбызда ел сайын уздырыла һәм Әлмәтнең төп спорт вакыйгаларының берсе булып тора. Аның максаты укучы яшьләр арасында дуслыкны һәм мәдәни алмашуны ныгыту. Мы считаем, что наша иностранная молодежь, проживающая и обучающая в Альминском муниципальном районе, должна через спорт сплотиться и объединиться в одно единое. Спорт объединяет, и мы решили подход сделать именно через спорт к молодежи. Спартакиада программасы 5 этаптан тора. Бу спортчыларга үзләрен төрле яктан күрсәтергә мөмкинлек бирә. Студентлар өстәл теннисы, шахмат, мини-футбол, волейбол һәм киберспортта көч сынаша. Она зацепила тем, что она объединяет много, так сказать, народов, это сплочает, а также сам спорт, он мне по душе, и поэтому я всегда участвую там, где он присутствует. Алмаз Мөбәрәкшин өстәл теннисы уйнарга ярата. Уеннар мавыктыргыч булды дип уртаклаша. Без үттек 5 этап: футбол, волейбол, настольный теннис, киберспорт, шахматы. Безнең команда бүтән этапта без булдык вместе, болели, кричали друг за друга и шли до конца бергә. Нәтиҗәдә 3нче урынны Тиспи идарә университеты командасы яулый. Югары нефть мәктәбе студентлары 2нче. Әлмәт физик культура күллияте командасы спартакиаданың җиңүчесе һәм Татарстан халыклары яшьләре ассамблеясе кубогын яулаучы дип таныла. Ценность данной спартакиады в том, что она сближает, дружба народов. Все народы должны жить в дружбе, и спорт объединяет. Җиңүче һәм призерларга кубок, медальләр һәм дипломнар тапшырылды. Алсу Нуриева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Hürmetli tomoshachilarimiz, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шилтәренә кирип Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.